Hayırlı gün Татарстан, hayırlı gün hürmetli televizor караучылар. Туры эфирда sizli сәлемлейм мин Айзилә Батырханова. Тапшыруыбызның иҗат төркеме һәр барчагызга күтәренке кәеф, уңышлы һәм матур эш көне телим. Бүген 20 июнь, пәнҗешәмбе. Ямле була җәйнең айлары дип җырлана җырларда. Ямле җәйнең беренче айы да озагына якынлаша дуслар. Шуңа күрә һәрбер мизгелнең кадерен белеп яшик, сулыйк һәм яратык. Казанда БРИКС уеннары дәвам итә. Мәдәни чараларда бер-берсен алыштырып кына тора. Кайда нинди чара узасын без нәкъ менә бүгенге иртәдә ишетербез һәм белеп калырбыз. Студиябыз кунагы Казан шәһәре башкарма комитеты аппаратының тел өлкәсендә милли сәясәтне гамәлгә ашыру бүлегенең баш белгече Лилия Җиһаншина. Лилия, исәнмесез? Хәерле иртә, бик шатбыз студиябызда күрергә. Хәерле көннәр. Менә җәйнең беренче аенда йомгаклыйбыз дип сүз башлаган идек без, һәм җәйнең беренче аен сез хәрәкәттә бәрәкәт проекты белән ачып җибәрдегез. Шәхсән мин бу проектны бик көтеп алам. Дөресен әйтәм, чөнки нәкъ менә биредә без рәхәтләнеп үзебезнең матур милли биюебезнең шушы милли биюнең телен өйрәнәбез. Менә шулай дип әйтик әле. Шулай бит. Шулай, әлбәттә. Без инде менә узган атнада һәр пәнҗешәмбе көнне үтә бу безнең чарабыз кичке сәгать 6-да. Урынны шул бер үк инде әлбәттә. Узган елларында шунда булды Кабан күле яр буе. Узган атнада менә шул җәйге милли проектлар сезонын ачып җибәрдек һәм инде ул хәрәкәттә бәрәкәт проекты белән башланып китте. Әлбәттә бу проектны инде бөтен казанлылар, кунаклар бик зарыгып көтәләр. Инде безгә социаль челтәрләргә дә язалар кайчан була дип. Һәм менә узган атнада башлап җибәрдек. Бик күркәм генә, матур итеп биедек. Әле бит безнең шәһәрдә гел кунакларыбыз бар. Төрле илләрдән, чит илләрдән. Алар да нинди биюләр, нәрсәләр, монда нинди түгәрәкләр дип безгә килеп кушылалар. Безнең инде алып баручыларыбыз таныштыралар. Анда узган атнада Кытайдан килгән кунагыбыз да бар иде. Анда Төркиядән дә киләләр, Ираннан да, аларга шундый кызык, һәм алар безнең белән түгәрәккә кушылып, менә шул татар бию хәрәкәтләрен өйрәнәләр. Мин хәтерлим, башлаган вакытта әле бик аз иде сезнең анда китеге. Белеп тә бетермәгәннәрдер, ләкин хәзер чынлап та дөрес әйтәсез, менә үзләре кайчан була икән дип, гел күренә, менә һаман йөрүчеләр дә бар анда. Безнең инде менә хәзер бу проектыбыз 4нче ел узып килә, һәм катнашучыларның менә төгәл bir өлеше инде һәр елдан ел һәр бер чарага киләләр. Эштән соң рәхәтләнеп, эшләрен бетергәч, менә 6-дан алып 8-гә хәтле рәхәтләнеп, күңел ачып биеп кайталар инде. Әлбәттә, менә проектның үз тамашачысы бар. Тамашачысы бар, һәм шушы проектка йөреп, дәресләргә йөреп, инде чынчылап биергә өйрәнә аласың. Менә монысы бит иң мөһиме. Димәк, инде син кайсы гына бәйрәмгә бармадыңмы, кайсы мәҗлескә чакырмадылармы сине? Рәхәтләнеп, үзебезнең матур бию үрнәкләрен күрсәтә аласың. Менә монысы бит иң мөһиме. Монда бит инде әле безнең үзебезнең хореографларыбыз да өйрәтәләр. Татарстан бию ансамбле солистлары да, монда төрле коллективлар солистлары да, Алсу Максумҗанова быел инде алып баручыбыз безнең. Һәм инде менә узган елларга караганда быелгы сезонда нәрсәләр көтелә, инде яңалыклар дип әйтик инде. Быел инде татар биюләре һәм фольклор уеннары. Һәм нәтиҗә атнада без әйлән-бәйләннәр уйнадык, төрле фольклор күренешләре, уеннар булды. Һәм инде бу атнада да кызыклы программа көтелә. Баштан инде ул перформанстан башланып китә. Һәм тагын бер әйбер әйтәсем килә. Һәрбер кичә тәмамлангач, инде тәмамланып беткәндәрәк, алып баручыбыз 2 иң актив катнашучыны билгели, һәм аларга әле бүләкләребез дә бар безнең. Быел менә шундый без бүләкләрдә әзерләдек. Ул инде матур түбәтәйләр һәм татар матур яулыклары, милли бизәкләр белән. Димәк, кадерле тамашачыларыбыз, көтеп калабыз сезне әлеге чарада. Безнең әле бу август ахырына хәтле чараларыбыз дәвам итәчәк. Хәрәкәттә бәрәкәт инде һәр пәнҗешәмбе сәгать 6-да. Һәр пәнҗешәмбе кичке сәгать 6-да Кабан күле яр буенда көтеп калабыз. Икенче зур проект, ул инде шулай ук бик күпләрнең мәхәббәтен яулап алды. Бай тирәк, самый древо жизни дип атала. Бу проектны да инде без бик яратып башлап җибәрдек, һәм инде аның кайтавазлары да шул хәтле әйбәт булуына күрә без инде аны дәвам итәргә булдык. Ул инде 23нче ел, хәзер 24нче елда, хәзер инде 3нче ел бара. Һәм быел инде без инде гаилә елына багышлап үткәрәбез ул чараны. Быел 2 чара гына булачак. Һәм инде беренчесе менә 3 июльдә була, Горький исемендәге ял итү паркында. Сәгать 6-да шулай ук башлыйбыз. Бу инде туй йолаларына багышланачак. Һәм инде үзенчәлеге нәрсәдә? Бу безнең Татарстаныбызда яшәгән милли халыкларның
гореф-гадәтләрен күрсәтәчәкбез. Бу инде татарлар, урыслар, чуашлар, мари, мордва, удмурт, менә шул бөтен башкортлар һәм менә шул бөтен милләтләрнең туйлаларын күрергә булачак. Димче почмагы да булачак, төрле остаханәләр. Концерт программа, фольклор коллективларын чакырдык сәхнәбез дә булачак. Анда инде үзенчәлекле төрле регионнардан коллективлар киләчәк, Чувашиядан, Удмуртиядан, безнең менә Татарстаныбызны күрсәтергә үзләренең иҗатларын инде. Шул хәтле кызыклы программа әзерләп ятабыз һәм инде көтеп калабыз шулай ук бөтен кунакларны, казанлыларны. Безнең проектны менә яратып йөриләр, балалар белән дә, гаиләләре белән дә киләләр, чөнки монда төрле остаханәләрдә катнашып үзеңә шулай ук бүләкләр дә алып кайтып була, ниндидер матур атрибутикалар белән, ниндидер элементлар белән, төрле халыкларның бизәкләре белән. Шуңа күрә инде җәй аенда менә шулай рәхәтләнеп бергә күрешеп, аралашып яшәргә бер дигән мөмкинлек. Шулай. Анарсы менә мин үзем күптән түгел Чабаксар шәһәрендә булдым. Әйе, һәм менә шушы Древо жизни Байтирәк проектының шунда никадәр кирәклеген аңладым. Чөнки менә мин үзем дә йөрим сезнең проектларга һәм күреп каласың бит инде. Әйе, менә шул ук милли бизәкләрне дә, матур җырларны да, тел үзенчәлекләре дә һәм анда барасың. Аха, мин бит моны беләм. Әйе, шулай беткәннәр бит әле менә шул проектта дип. Әйе, менә ул инде сиңа димәк шушы мәгълүмат килә дә баса күз алдына. Шуңа күрә чынлап та бик кирәкле эшләр белән шөгыльләнәсең. Рәхмәт, бик зур. Анарысын әле тагын проектларыгыз турында. Монда сөйләр сүзебез бик күп безнең бүген. Күп проектлар әле менә башланып китте генә, җәйге сезонны ашкыр ачтык. Хәзер инде теге игълан буларак та әйтеп китим. Безнең менә үз телем дигән проектыбыз бар инде. Ул шулай ук 21 елдан бирле узып килә. Бу инде татар телен һәм татар мәдәниятен саклауга багышланган проект. Бу грантлар проекты. Монда безнең катнаша ала мәктәптә укучылар, студентлар һәм 35 яшькә хәтле яшьләр үзенең ниндидер идеясы булган татар теленә бәйле, татар мәдәниятен саклауына бәйле проектларын тәкъдим итеп, безнең менә үз телем сайты бар. Шунда заявкаларын, гаризаларын тутыралар да инде безгә җибәрәләр һәм 30 июньгә хәтле без ул гаризаларны кабул итәбез. Аннары инде аның шундый жюрилар белән отборочный туры, защитасы була. Шуны да әйтәсем килә, узган елны үз телем проектында инде әле Закария фольклор төркеме җитәкчесе без менә шул проектта катнаштык һәм грант тоттык. Менә бер дигән мөмкинлек бөтен яшьләргә үзеңнең идеяңны туплап, аны жюриларга аңлатып, ничек аның менә кирәкле һәм актуаль булуын аңлатып. Безгә менә шундый бик әйбәт Безнең проектыбызга Дустуган дип исемләнгән татарларның төрле этник группаларының альбомнарына багышланган альбом иде ул безнең. Менә шунарга грант тоттык һәм инде рәхәтләнеп аны булдырдык һәм ул хәзер бөтен социаль челтәрләрдә, музыкаль мәйданнарда аны тыңлап була. Шуңа күрә менә бөтен кем тели, яшьләр, рәхим итегез, катнашыгыз һәм грантлар отыгыз. Менә бит, ишетеп калыгыз. Әйе. Һәм итил проекты шулай ук. Ул да бик зур проектыбыз безнең инде ансы җәйге проектларны тәмамлар дип әйтергә дә була. Ул августның урталарында, 10 августта исәпләнеп тора. Ләкин әзерләнә башларга мөмкин инде. Анда инде әзерлекләр баралар. Хәзер ул шулай ук Горький исемендәге ял итү паркында инде. Хәзер ничәнче ел шунда узып килә. Моның үзенчәлеге нәрсәдә? Әгәр дә без Древо жизни да инде күбрәк төрле милләтләр, аларның йолаларын күрсәтсәк, традицион мәдәниятен, монда инде безнең менә шул ук Татарстанда яшәгән милләтләрнең көйләрен, җырларын яңарак форматта ишетү була инде. Монда инде төрле шулай ук регионнардан коллективлар чакыралар. Безнең Башкортстаннан да, Чувашиядан да, Удмуртиядан да шулай ук төрле декоратив прикладной искусство белән шөгыльләнгән мастерлар киләләр. Менә ничек яңа форматта менә шул элементларны күрсәтеп була, аларны шулай ук шул итил проектында күреп булачак инде. Шулай шул. Димәк инде җәй бөтен мөмкинлекләр дә бар. Рәхәтләнеп катнашыгыз, достар. Бик зур рәхмәт Лилия, бу миртәгезне безнең белән башлаганыгыз өчен. Без исә музейларга да сәяхәтебезне башлыйк әле. Хәзерге вакытта без менә Түбән Кама шәһәрендә урнашкан Әхсән Фәтхетдинов музеена сәяхәт кылырбыз. Хәерле көн, хөрмәтле тамашачылар. Без сезне бүген Әкият иленә сәяхәткә чакырабыз.
Менә инде 6 елга якын безнең Түбән Кама яр буен шушындый гадәти булмаган бина бизәп тора. Кай вакытта аны безнең шәһәребезнең энҗесе дип атыйлар. Бина эчке яктан да, тышкы яктан да бик матур. Бу бина безнең халык рәссамы Әхсән Фәтхетдинов Сарим улы истәлегенә багышланган. Әхсән Сарим улы Фәтхетдинов 1939 елның 7 июнендә Ширмешән районы Урман асты Үтәмеш авылында туа. Һөнәри белемне ул Түбән Тагил педагогия институтының сәнгать графика факультетында ала. 1969 елда Татарстанга кайта һәм 30 елдан артык Түбән Кама шәһәрендә яши һәм иҗат итә. Әхсән Фәтхетдинов ул рәссам, сынчы, нақышчы, агач уймалар остасы. Ул Татарстанның Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясе лауреаты. Ул Россия һәм Татарстанның рәссамнар берлеге әгъзасы. Әхсән Фәтхетдинов үзенең иҗаты белән татар халкының җанын ачып бирә ди аның турында сәнгать белгечләре. Чыннан да, ул тудырган рәсемнәр һәм агач скульптуралар һәркемне татарның рухи дөньясы белән таныштыра. Ул көннәр буе ялгызлыкта, үз-үзе белән сөйләшә иҗат итә иде дип сөйли аның турында замандашлары. Агачларны ул бармакларына сөял чыкканчы эшкәртә торган булган. Ул шулай итеп аларны иркәләгән. Ияләр циклы Әхсән Фәтхетдинов иҗатының югары ноктасы. Әлеге сериядагы эшләре өчен ул Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясына лаек була. Кем соң ул ия? Ияләр образы ислам диненә кадәр булган тәңречелек чорына карый. Әхсән Фәтхетдинов ышануы буенча һәр нәрсәнең үз иясе бар һәм кешеләр аларга яхшы мөгамәлә күрсәтергә тиеш. Әхсән Фәтхетдиновның бу композициясында 60 ия бар. Ул әйткән, бу мин һәм минем ияләрем дигән. Бу ияләр сезгә барыгызга да ярдәм итәчәк дигән. Әхсән Фәтхетдинов бик күп татар фольклоры китаплары, әкиятләр укыган. Һәм ул монда шушы ияләрне, шушы образларны очраткан, һәм инде аның соңыннан бер артлы эшләре туып торган. Ул аларны иң беренче аерым итеп иҗат иткән, һәм инде соңыннан аларга моңсу булмасын өчен, аларга иптәшләр булсын өчен, аларны бөтенесендә шушы зур эшенә җыйган. Бишура, мунча иясе. Әхсән ага сүрәтләвендә ул ягымлы, игелекле хатын-кыз образында. Әмма традиция буенча ул бер карт, пишраны беткән, бер карт җин формасында. Аңа сибирке яфраклары ябышып беткән. Һәм ул кешеләрне бик яратмый. Әмма Әхсән Фәтхетдиновның мунча иясе Бишура ул кешеләрне ярата. Ул игелекле. Рамаларына игътибар итегез әле. Бу рамалар үзе бер сәнгать булып тора, сәнгать. Әхсән ага бер кайчан да агачларны кисмәгән. Ул кирәкмәгән, шире беткән, инде яна башлаган такталарны, бүрәнәләрне, агачларны урамнан, урманнан, су буйларыннан эзләп табып, аларны эшкәртеп, менә шушындый матур рамалар ясаган. Әхсән Фәтхетдиновның сынлы системасында төрки фольклорның төрле чыганакларыннан алынган мотивлар, шәрык әдәбияты, Габдулла Тукай, Дәрдемәнд, Рауил Фәйзуллин шигърияте үрелә. Мәсәлән, ул Рауил Фәйзуллин шигырьләренә иҗат ителгән рельефлы скульптуралар төркемен төзи. Ул татар халкының кире кайтмас югалтулары, азаплары белән сугарылган.
кабер ташлары, зират. Зиратта кешеләр генә күмелмәгән. Анда халыкның тормышка ашмаган хыяллары да күмелгән. Кемдер шигырь язып бетермәгән, кемдер җырын җырлап бетермәгән, кемдер сүзен әйтеп бетермәгән. Җанын бушатырга теләп, Әхсән Фатхетдинов дусты, шагыйрь Рауил Файзуллинга хатлар яза торган булган. Соңрак бу хатларны Рауил ага Әхсән хатлары исеме астында бастыра. Чынлыкта аларны хат дип атап та булмый. Бу рухи көндәлек. Анда көндәлек гади күренешләр түгел, уйлый белүче кешенең җан авасы, тирән фикерләре тупланган. Әхсән Фатхетдинов Равил Файзуллинга 60-ка якын хат язган. Һәм инде менә Равил Файзуллин әйтә, ул хатларны машинада бастыргач, бер хаты 60-70 биткә кадәр җитә дип әйтә. Әхсән ага шулай ук атларны сүрәтләргә яраткан, бигрәк тә аларның моңсу күзләрен. Татарстанның халык рәссамы Әхсән Фатхетдинов музее ачылгач, безгә кунакка аның хатыны Таисия Дмитриевна килгән иде. Һәм ул шундый сүзләр әйтте. Кызганычка каршы безнең балаларыбыз булмады. Ләкин менә бу эшләре, бу иҗат җимешләре ул аның балалары. Һәм менә ул бик шат булыр иде. Аның балалары шундый матур, йортлы булганга. Барыгызга да матур көн теләп, сезнең белән иртәгегә кадәр саулашабыз, тапшыруыбызны җыр белән тәмамлыйбыз. Яңа уен чыкка миннән дә сөенеп, мыек астыннан шат кына көлеп, кайтыр иде очынып әтием, хәтерлим мин кичәге кебек. Әтиләр җил давыллардан саклый, әни тыйган әти белән ярый. Күз карашы белән әрлиләр, киң күңелле, каты куллы әтиләр. Әтиләр җир давыллардан саклый, әни тыйган әти белән ярый. Күз карашы белән әрлиләр, киң күңелле, каты куллы әтиләр. Яратуың сизелә күзләрдән, көчлерәк ул купшы сүзләрдән. Мин әле дә авыр чакларымда синең белән төштә сөйләшәм. Әтиләр җил давыллардан саклый, әни тыйган әти белән ярый. Күз карашы белән әрлиләр, киң күңелле, каты куллы әтиләр. Әтиләр җил давыллардан саклый, әни тыйган әти белән ярый. Күз карашы белән әрлиләр, киң күңелле, каты куллы әтиләр. Иске гармуның, шыбыркың, куян бүрекләр. Алдыңа утыртып матайда йөртүләр. Тезе чыккан трико, гараждагы стакан. Әти сине көткән залдагы зур диван. Термос төбендә чәй,
әйләмәксе. Кырынгач сибенгән шипырыңның исләре, матчада талчыбык, сарайдагы таган. Эх, әти, бұлар барысы да сеннән қалған. Әтиләр җил давыллардан саклый, әни тыйган әти белән ярый. Күз карашы белән